Сегодня, ребята, у нас первый урок, онлайн-урок, урок русского языка. Башкортостандагы барлык укучылар кебек югары яркәйдәге 4-нче урта мәктәбенең 3-нче сыйныфында белем алучы Лилияна Фазылова да 4-нче чирекне мәктәптәге парта артында түгел, компьютер алдына утырып, дистанцион укулар белән башлап җибәргә туры килде. Лилияна югары яркәйдә яшәүче Зилә һәм Раил Фазыловларның уртанчы балалары. Аннан башка олы уллары Вильнур 7-нче сыйныф укучысы, төпчекләре Ризатка нибары 2 яшьтә 6 ай. Кызганычка каршы Вильнур информатика фәне буенча дәрестә катнаша алмады. Дәрес башлану белән онлайн укыту платформасыннан чыгып очты һәм яңадан күпме генә керергә тырышса да керә алмады. Мондый өзеклекләр бөтен республика буенча күзәтелде. Лилиянның онлайн дәресе бернинди техник каршылыкларсыз үтте. Сегодня у нас был онлайн-урок русского языка. Мы проходили глагол. Урок прошел интересно. Югары яркәйдә яшәүче Эльвира һәм Булат Сафиуллиннарның гаиләсендә 2 бала тәрбияләнә. Уллары Тимур 7-нче, кызлары Әдилә 2-нче сыйныф укучысы. Икесе дә 1-нче гимназияның уку алдынгылары. Я считаю, что дистанционное обучение это, конечно же, прорыв и более современно, чем учиться и каждый день вставать утром и ехать в школу. Из плюсов это удобность, современность. Почти в каждой семье есть компьютер, телефон, и с помощью программы Zoom каждый может подключиться и учиться вместе с учителями в прямом эфире. Тәлгат Рахманов исемендәге урта мәктәбенең 4-нче Б сыйныф җитәкчесе Ләйсән Шәрипованың 26 укучысы да дистанцион укуларга бердәм кушылды. Ләйсән Ринат кызы онлайн дәресләргә алдан ук әзерләнеп, ата-аналар укучылар белән аңлату эшләре алып барган. Вот уже около 2 недель мы готовимся к дистанционному обучению. Мы, учителя, прошли обучение по подготовке к этому дистанционному обучению. Разрабатывали планы, расписание уроков в соответствии с нашими рабочими программами. Делали некоторые корректировки, чтобы наши ученики были все охвачены в период дистанционного обучения. Работаем на разных платформах. Это Zoom, Учи.ру, Российская электронная школа, но и очень много других платформ дистанционного обучения. Я думаю, что только при совместном усилии родителей, учеников и учителей можно достичь хороших результатов. Хочу поблагодарить родителей за их неустанный труд, учителей, которые днем и ночью, можно сказать, работают над тем, чтобы наши детки все-таки закончили этот год успешно. Хочу сказать, что родитель сейчас является учителем и надежным помощником учителя в это сложное время. Я думаю, что вместе мы все преодолеем. Башка укытучылар кебек аңада укыту барышында техник проблемалар белән очрашырга туры килгән. Проблемы есть, конечно. Вот сегодня провели первый урок математики на платформе Zoom. В принципе, почти всех учеников я увидела, но иногда 1-2 ученика вылетали из конференции, но возвращались заново. Ләйсән Ринатовна укытучы гына түгел, 3 укучы бала анасы да. Тормыш иптәше Алмаз Шәрипов белән 3 кыз тәрбиялиләр. Олы кызлары Айсылу 11-нче, игезәк кызлары Ләйлә белән Камилә 6-нчы сыйныф укучылары. Дистанционное обучение мне нравится тем, что можно не выходить из дома и усваивать материал у себя. И во многих случаях самостоятельно изучать материал удобнее. А в минусах то, что иногда интернет зависает и сложно выйти на связь. Иске Күктау урта мәктәбенең җәмгыять фәне укытучысы Альбина Ибрагимова 6-нчы сыйныф укучылары өчен дәресне өйдән түгел, мәктәптән алып барды. В данный момент я провела урок обществознания в 6 классе. Тема урока у нас была «Человек и человечность».
К уроку подключились все ребята. На уроке они вели себя активно, отвечали на поставленные вопросы, но однако были и сложности. Некоторые ребята вылетали из системы, но они потом быстро заново подключались. Ничек кенә булмасын, замана яңалыгы дистанцион укулар башланды. Алай гына түгел, районда музыка, гимнастика һәм башка бик күп түгәрәкләр буенча онлайн дәресләр старт алды. Алдагы көннәрдә дистанцион уку барышында килеп туган техник өзеклекләр хәл ителәр. Тормышыбыз үз җаена кайтыр дип ышанып калабыз. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.